yakında. Şayan allar kıyıda. Eyteler durasın. Kimlersin ul fiksiler, eydeler sır bulsun. Kimlersin ul fiksiler, eydeler sır bulsun. Kimlersin ul fiksiler, Eydeler sır bulsun. Tüngi yoktırtkış. Men sezem, alar yakında. Yordam etiniz! Yordam etiniz! Buldu. Жетер албастылар. Түнге каршы шуларны карамыйлар инде. Әни, миңа бер дә куркыныч түгел. Тагын әз генә ярыймы? Әз генә дә ярамый. Тыныч йокы. Кем бар? Мен сизем, алар якында. Кара син, үзе йоклый, үзе утны сүндермәгән. Булса ни? Ничек инде? Һәр кеше дә ут яндырып йокласа, электр тогы бөтенесенә дә җитмәячәк. Biz еш кына шундый хәл күзәтәбез. Лампочка яна, ә бүлмәдә берәү дә юк. Яки телевизор эшли, аны берәү дә карамый. Шуннан нәрсә булган диярсез? Ләкин дөньяда күпме кеше яшәвен күз алдына китерегез әле. Һәрберсе дә лампочка яки телевизорны сүндерергә онытса, күпме энергия әрәм булачак. Йөзләгән электростанция эшләп чыгарган энергия бит ул. Һәрбер станция өчен вагонлап күмер һәм нефть кирәк. Ә бит ягулыкны туктаусыз чыгарып, яндырып торырга кирәк. Күрәсезме? Сүндерелмәгән бер лампочка нинди кыйммәткә төшә. Шулай булгач, файдаланмаган электрожиһазларны сүндереп куярга онытмагыз. Бу бер дә авыр эш түгел. Кем сүндерде утны? Мен сизем, алар якында. Алар якын. Алар якын. Ой, нишләгән ул? Хоккейны күбрәк уйнаган бугай. Тимер аяклары да мендәр астындадыр әле аның. Электр энергиясын барыбер сакларга кирәк. Албастылар. Син нәрсә? Кешеккә булгыйсың. Без бит шайбалар түгел. Нолик, Симка, сезме бу? Син кем дип уйладың? Албастылар дип. Симкаларга ошаган. Ләкин мин бит бөтенләй ошамаган. Димгимыч, нигә утны сүндермичә йоклыйсың син? Мен йоклар алдыннан куркыныч кино караган идем. Албастылар турында. Хәзер утсыз йокларга куркам. Нигә карадың соң албастыларны? Болай, куркып аласым килде. Шәп куркасың икән. Күршеләрне уятасыз. Ә миңа ничек йоклап китәргә? Белдем. Сиңа төнге яктырткыч кирәк. Төнге яктырткыч ул төнлә яндыру өчен кулланыла. Йокларга куркыныч булмасын өчен. Ул тыныграк яктырта. Ә эчендә энергияне бик аз сарыф итүче махсус лампочка тора. Мондый лампочкаларны энергия саклаучы лампочка дип атыйлар. Әйтеп бетереп булмый. Кайбер төнге яктырткычларда шул кадәр тынык лампочкалар тора. Алар хәтта батареядан да эшли. Ә бездә төнге яктырткыч юк бит. Нишләр идең син миннән башка? Бүген төнлә синең төнге яктырткычың үзем булырмын. Кара әле. Монда аның калпагы да бар. Рәхмәт сиңа, Нолик. Син чын дус. Ярар инде, мактама.
Нолик. Берәр хикая сөйлә әле. Бәлки тарткач турындадыр. Юк, кирәкми. Әйбәт фиксиләр турында сөйләсәң, яхшырак булыр. Тыңла. Күп вакытлар элек безнең Дәүәтипус бұрынғы бір сәгатьтә эшләгән. Аңа кичкенә генә бер детальне төзәтергә кирәк булган. Дөрес, бик кичкенә дә түгел инде. Детальне дә түгел. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдә